Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга койбір темалар турында. Татарстанда масса күләм чаралар уздыруга тыю кертелгән, буны белән бәйле. Яшел ут, мотор тавышы һәм теке борылышлар шәһәр ипподромында Салават кубогы хәйрия ярышлары узды. Татарстанда масса күләм чаралар уздыруга тыю кертелгән. Тиешле карар Татарстан Республикасы премьер-министры Алексей Песошин тарафыннан имзаланды һәм хокукый мәгълүмат сайтында басылып чыкты. Карарда 28 февральдан эпидемиологик хәлне яхшыртуга кадәр әлегә карар белән башкасы билгеләнмәгән булса, гражданнар катнашысында масса күләм чаралар уздыру тыела дип язылган. Моннан тыш Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгыннан Донецк һәм Луганск халык республикалары территориясеннән килгән кешеләргә коронавируска тест ясауда йөкләнгән. Барлык үзгәрешләр 28 февральдан үз көченә керә. Татарстанда коронавирус белән вазгыять яхшыра, алда бәйрәмнәр, чикләүләр аларга кагыламы? Хәбәрчебез дәвам итә. Шулда 8 март бәйрәме кичектерелмәячәк. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәр мэры Наил Мәгдиев хәбәр итте. Все массовые мероприятия, связанные с празднованием приближающегося дня 8 марта, они, безусловно, будут. Их никто по решению оперативного штаба не отменял. 8 март бәйрәме ковидка каршы барлык чараларны үтәп уздырылачак. 21 февральдан республикада QR-кодлар гамәлдән чыгарылды. Шуңа күрә алар тикшерелмәячәк. Шәһәрдә уручылар белән бәйле вазгыять яхшыра. Шулда коронавируслы 14 меңгә якын кеше ачыкланган. По сравнению с прошедшей неделей отмечается снижение количества лабораторно подтвержденных случаев коронавирусной инфекции 2,2 раза. Если на прошлой неделе было, на позапрошлой 3129 случаев, то за истекшие недели мы видим 1429 случаев лабораторно подтвержденной новой коронавирусной инфекции. В настоящее время в городе продолжают функционировать 2 провизорных госпиталя, это инфекционная больница и провизорное отделение на базе городской больницы номер 5, куда осуществляется первичное обращение. Уровень обращения на стабильных значениях. Шул ук вакытта шәһәрдә COVID-19 каршы вакцинация дәвам итә. Беренче компонент белән 290 меңгә якын шәһәрдәшебез прививка ясаткан. Икенче дозаны 220 мең кеше алган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясы йоктыруның 2120 яңа очрагы ачыкланган. Шуларның 340-ы 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгының хәбәр итүләренчә, 245 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 815 кеше һәм Чаллыда 121 кеше. Шулай итеп, 28 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 115 383 очрагы билгеле. Аларның 79931 терелгән, 1032-се узган тәүлектә. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp ашада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Солдат чыныгуы хәрби әзерлек команданы дөрес үтәү. Шолы педагогика университетында ытылган грант акчаларына җиңү юлында 2022 хәрби тарихи уеннар оештырылды. Анда Татарстан шәһәр районнарыннан һәм Киров өлкәсеннән 200 мәктәп укучысы катнашты. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Узган елда Шолы педагогика университетының җиңү варислары хәрби тарихи клубында катнашучылар яшьләр проектлары бөтен Россия бәйгесендә уңышлы чыгыш ясады. Җиңү юлында проекты 500 мең сум грант отты. Наш проект начинался, в принципе, с обычной игры для школьников города Набережные Челны. И мы решили попробовать себя и написать грант. И, в принципе, мы его получили. Сейчас мы проходим и реализуем сумму денег, которую нам выделили из федерального бюджета, на покупку различного оборудования, мерча, грамот. Квест солдат чыныгуы, игътибарлы разведчик, автомат сүтеп җыю, санбат, команданы үтәү кебек берничә станциядан торды. Биремнәр катнашучыларның ныклы әзерлекләре һәм команданы төгәл үтәү белән беррәттән бөек ватан сугышы тарихын белүне дә таләп итә иде.
Я считаю, что подобного рода мероприятия необходимы молодежи по нескольким причинам. Одна из них является это продвижение патриотизма среди молодежи. Эмоции каждого члена нашей команды позитивны, и мы двигаемся с таким же настроем. Уенда Татарстан районы шәһәрләреннән һәм Киров өлкәсеннән 23 команда катнашты. Нам очень важно, что в этой игре школьники, студенты познают историю нашей страны, нашей победы. И очень важно это сегодня в сложившейся международной обстановке, чтобы мы знали своих героев, чтили память. Һәрбер команда истәлекле мактау кәгазьләре белән бүләкләнде. Призерларга кубоклар һәм дипломнар тапшырылды. Лилия Гатина, Арина Аразова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Яшел ут, мотор тавышы һәм текә борылышлары. Шәһәр ипподромында Салават кубогы хәйрия ярышлары узды. Буздагы узышларда катнашырга иң көчле 44 пилот килде. Ярыш 2 көн дәвам итте. Иң кызыклы мизгелләр безнең телекамера объективына эләкте. Быел хәйрия ярышлары үзенчәлекле булды. Боз трассасы тизле һәм татар эстрадасы җырчысы Салават Фатхетдиновның улы сөйгән кызына тәкъдим ясады. Он со мной посоветовался. Я говорю, почему так? Ну, обычно хоккеисты делают во время хоккея, футболисты на футбольном поле. Он гонщик с большой буквой, он действующий чемпион России. Я хочу перед своими друзьями, перед гонщиками, перед коллегами просить руки. Я говорю, хорошо подумал. Да, ну, поговорили. Алдагы елларда пилотлар кышкы трек ярышлары форматында ярыштылар. Бу юлы спортчыларны боз трассасы көтә иде. Моннан тыш маршрутта да үзгәрешләр бар иде. Барлык узышчылар да аны уза алмады. Дистанция у нас 1300 метров, одна и та же дистанция. У нас классы подготовка автомобилей требования 1400 и требования 1600. И еще 4 юниоров, там 13-14 лет. Иң яшь узышчы Санкт-Петербургтан Иван Журавлев булды. Аңа нибары 11 яшь. Примерно за неделю идут тесты автомобиля. После этого автомобиль отправляется на трассу, где будет проводиться гонка. Я оцениваю своих конкурентов очень серьезно, всех оцениваю одинаково, никогда нельзя никого недооценивать. Салават кубогы ел сайын үткәрелә торган хәйрия ярышы. Бардык җыелган акчаларны авыр тормыш хәлендә калган балаларга тапшыралар. Лилия Гатина, Арина Шамина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Требуется рабочий на производство, стабильная заработная плата, официальное трудоустройство, обучение, вахта по проспектам города. Телефон отдела кадров 46 53 11.